Фатих. Her шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә Ватан лайф тапшыруында көтеп калам. Үзегезнең һорауларыгызны туры эфирда бирә аласыз. Ватан радионда ашрашканга тиклем. Башкортостандың баш калаһында 21 сәгать. Һез Ватан интернет радион тыңлайсыз. Хөрмәтле дугандар, эфирда Ватан лайф тапшыруы. Her шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә үзегезнең һорауларыгызны туры эфирда бирә аласыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле достар, һез ватандашлар, һез Ватан лайф тапшыруын тыңлайсыз. Бүген эстрадабызның яшь йырчысы Гөлназ Асаева бездә кунакта. Хөрмәтле достар, Ватан лайф программы туры эфирда эшләй. Безнең WhatsApp хандарында 8-919-617-96-41 хандары буенча үзегезнең һорауларыгызны ебәрә аласыз. Иң кызыклы һорауга инде Ватан интернет радиоһы Россия 1 телеканалы бүләк әзерләгән. Һорауыгызны көтеп калабыз. Сәлам, Гөлназ. Гөлназ, һине ысын күңелдән безнең радиога килүеңә бик шатмын, ысын күңелдән. Һәм дә инде беренче һәм ябай һорау. Хәлләр нисек? Хәлдәр яхшы, Аллага шөкер. Кәефтәр күтәренке. Һезнең менән бүген күрешкәс, вообще да кәефләр күтәрелеп китте. Зур рәхмәт чакыруыгызга. Зур рәхмәт килгәнеңә. Ысын күңелдән. Хөрмәтле достар, безнең WhatsApp хандары эшләй башланы. Безгә мотлак рәвештә үзегезнең сәламнәрегезне, котлауларыгызны, һорауларыгызны ебәрә аласыз безнең Ватан радиоһына. Иң кызыклы һорау биргәнгә без сакыру кагыды бүләктәбез. Ул да булһа Планета кинога, IMAX-ка 2 кешелек ошондай бүләк. Һәм дә инде Гөлназ, һине мин һәм безнең радио тыңлаучылар быелгы елдан алып Жаннат дигән исем менән беләләр. Калай ямсыз әйтәсең, Жаннат дип. Жаннат, матур итеп, пожалуйста. Жаннат. Шулайрак дөрес булды. Яннат була. Яннат. Нишләп Яннат? Нисек дип әйтәм, яңа продюсер Мәскәү һәм дә инде яңа псевдонимны шулайрак кыскача. Аха. Моны мәгънәһен ул продюсер бернисек аңлатып үтте, мен нишләп именно Яннат дигән. Мин аны продюсер һәдә беләйнем. Яннат ул бит инде теге рай дигәндә аңлата, райский сад дигәндә. Һәм дә инде миңа әйткәс, Асая булаһың динеләр. Либо Асай, либо Жаннат, либо Арай. Арайга охшамын, Асайга охшам, потому что Асай дигән, Асай дигән уже бер рэпер бар Мәскәүдә, шуңа күрә тем хәзер бутардар инде, шуңа күрә Жаннатта тукталдык, чөнки теге переводы бик матур бит инде. Райский сад. Үзеңдә рай дип чувствуете. Ысын мәгънәһендә шулай. Моны ата-әсәң бит сәнгать кеше гомумән әйткәндә, сәнгать өлкәһендә кайнап яшәгән кешеләр дип әйтәм, хата булмас. Бу юлга һиңа гаилә булышлык иттеме? Сынан иткәндә юк, чөнки бәлки шулай да булгандыр, чөнки бәләкәй сактан ата-әсәне күреп бит инде миңа ул теге кипиш охшай ине, бәләкәй сактан охшага, бәләкәй сактан мин гастрольдәргә йөреп, һәм дә инде үземде бүтән өлкәлә күз алдыма китермәдем, шуңа күрә юк, алдайым, балет менән шөгыльләндем бит инде, балет училищесында укыным, балерина булам дип хаялланып йөрдем, әмма ләкин барыбер инде теге
әйтәләр бер җан тартмаса да кан тарта, барыбер җырга тартылдым һәм дә инде менә бүгенге көнгә хәлеп йырлап йөрим инде шулай. Димәк, һинең ул бәләкәй сактан ук шундай талант бирелгән һәм шул талантты һин хәзерге мәлдә уңышлы гына кулланып йөрисең дигән дөрес булыр иде. Шулайдыр инде белмим. Юк, ысынмаган әндә мин һинең беренче йырдарыңды ишеткәндән һуң мин дөресен әйткәндә гашык булдым. Һиңа как һиңа шәхсән кеше һәм дә инде йыр буларак. Рәхмәт. Чөнки бында йырдарды ишетү һәм дә инде ягымлы тавыш минең күңелгә ятты дигән дөресрәк булыр. Моны тагы әйтеп киткем килә. Яз, аңлап торһаң бит инде. Сер булмаһа, һиңа нинди егетләр охшай? Мин знак зодиака близнецы. Мен үзем теге мөселман булмасам да, барыбер әз генә булса да ышанам мин теге гороскопка. Әмма дә ләкин теге миңа бүген мондый егетләр ошый, иртәгә бөтенләй шушы егетнең противоположности ошарга мөмкин. Менә шундый минем көндә теге русча әйткәндә все меняется, һәм дә инде әле төгәл генә җавап бирә алмыйм егетләр икән. Ну, димәк, буласак ереңә булыр. Авыртып, урыс әйткәндә гибки булырга кирәк. Димәк, бер көндә булай, икенче көн тегеләй. Ну, был бит берлегендә бик кызыклы ла, чөнки тормышта була бит инде шундай хәлләр. Бидеп китәң. Бидеп китәһең, ысынмаган әһендә бидеп китәһең. Моны шәхси тормышты башлап йөргән шунда хора бар. Миндә үзгәрешләр бар шәхси тормышыңда. Без һине әлбиттә күреп торабыз бит инде гел сәхнәлә, Инстаграмда шәхси тормыш бөтенләй күренмәй. Күренә инде алдама инде. Шулай Бөтен нимәне белеп торалар. Мәдә ләкин шәхсән тормышка чыннан да әйткәндә бик вакыт җитми, чөнки көндә берәр нинди концертлар, очрашулар, съемкалар бит инде. Һәм хәзер теге Мәскәү белән шөгыльләнгәч, бөтенләй генә дә теге иҗатка кирип киттем дисәм ялгыш булмас. Әмма дә ләкин шәхсән тормышында онытырга ярамый, охшап йөргән егетем бар. Әмма дә ләкин әллә нинди теге кияүгә чыгам, шушы егеткә шу егет белән генә йөрим дигән нәрсә юк. Ну, теләһә нимәләр һөйләп ташланлар бит инде. Дөресен әйткәндә, чөнки мин буны әлбиттә үзем күзәтеп табардым. Был хата нимә генә язып сыгармалар безнең. Бала да табып. Әйеме? Буны белмәгәнмен мин. Димәк, миңа хар прессаны карап барырга кирәк икән нимәләр язган. Ысын, моны Гөлназ, моны һиңә ибет. Атайың, әсәйең ибет. Шундай 2015 елда зур бүләк эшләнәләр. Зур бүләк эшләнәләр. Ул бүләктең исеме лә бар, Кәрим дигән. Кәрим, алтыным, апайым. Ой. Чөнки ысынмаган һәндә мин Инстаграмда күзәтеп барганда бер посттан һуң бер ике пост әлбиттә сәхнә турында һәм дә инде мотлак Кәрим килеп сыга. Чөнки Кәрим турында һөйләп үтәң бик һәйбәт булыр иде һәм дә инде нисек үскәне һөйләһәң безгә әлбиттә кызык һәм безнең радио тыңлаучыларга да кызыктыр дип өмет итәм. Сынанда Кәрим Ходайдан бирелгән зур бүләк, ата-әсәмә мең рәхмәтләр укыйм, көндә рәхмәт укыйм, чөнки ата-әсәйләр бит инде мәңгелек түгелдер. Ата-әсәләр теге дөньяга китеп баргас, ну, не скоро, конечно. Теге барыбер мәңгелек түгелдер. Шуңа күрә иң якын кеше ул гадәттә бер туган апаең яисә сеңлең бит инде. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен һәм дә инде Кәрим инде ул безгә калса бик үзенчәлекле бала. Чөнки ул 2 яшь кенә булуына карамастан барлык нәрсәне аңлый, бөтен сорауларга җавап бирә, уже төгәл предложениялар белән сөйли һәм дә 2 яшьлек балага миңа калса бик яхшы һәм дә инде безнең белән бергә гастрольләргә йөреп, яниләр белән гастрольдә үсә минем кебек инде. Әмма дә ләкин аның җырчы булуын без өчебез дә теләмәс идек. Нишләп булай? Чөнки гаиләдә хотя бы бер кеше нормальный булсын дигән. Нормальный. Димәк, нормальный кеше. Димәк, не нормальный кешеләр килеп сагыз. Нормальный кеше булсак, шул
творчествоны сайлар этмәсен инде. Без бит инде үзенчәлекле, гомумән теге творческий кешеләр алар бик үзенчәлекле булалар. Һәм дә инде русча әйткәндә в своем мире живут бит инде. Шулай, аныгы бар. Кәримне без түгел нормальный профессиялы егет итеп күрәсебез килә. Шулай икән дә. Монда бәйләнеш тәсилләрендә һиңа монда хәбәрдәрдә язалар. Вилдан Муратов һиңа Баймактан Гулнаскага зур сәлам дигән. Вилдан сәлам Баймактарга зур сәлам. Һеҙҙең тарафтарға килеп китәбеҙ. Ала бирһә 22-ме 23-ме апрелдә һеҙҙә булабыҙ. Так что һеҙҙе көтәм Вилдан, фақат сине көтәм. О, әгәр дә мине шулай дип Гөлназ Асаева үҙенең концерттарында көткән булһа, мин бер аязна шул концерт залының алдында торып көтөп торырмын. Бик зур бүләк булып сыҡты. Мына Кәримде алып ҡарағанда, ул бит үҫеү процессы бик ҡыҙыҡ. Был баланың иң беренсе ул бәләкәй, имгәкләй башлай. Руса әйткәндә вис крушить та башлай. Өйдәге булган нәмәләрҙе. Иң ҡыҙыҡлы мәлдәр Кәрим менән ниндәйҙәр булды? Мин хәзер бында әллә нимә һөйләп ултыра алмайым, сөнки теге дөрөҫөн әйткәндә Кәрим менән мин бик эс күрешәм, чөнки мин тегендә әниләр, мин бит хәзер теге яшерем түгел, әниләр күчеп киттеләр. Бөтенләй Кушнарин районында яшиләр. Шуңа Кәримне күрергә бик теге редко удается. Шуңа күрә инде үземә калганда нинди хәтеремдә ул инде әлбәттә Кәримнең роддомнан чыкканы, шуннан әкрен генә үскәне, беренче сүзләр әйтә башлады, беренче сүзе аның әни булды, нишләптер түгел, инде просто мама диләр бит инде. Монда әни иде. Һәм дә инде миңа ул ничек кенә без аны мына мин опа әйтәм, мин опа, алмый бары тик Асай гына ди. Калай хәтәр. Бик хәтәр егет булып сыктым. Ну, теге әйтеп биттем бит инде, бик үзенчәлекле бала. Безгә калса инде. Мына безгә бәйләнеш тәсилләрендә сәлам еткерәләр. Гөлназ касан Радикка кияүгә сыгам дип торайдар. Радик кияүгә сакыргас та сыгам алар. Көтөгез, әлбиттә. Һәм дә инде Ишимбайдардан һиңа кайнар сәлам еткерәләр. Касан Ишимбайга киләгез, көтәбез дип яза безгә Зәлия Нәбиуллина. Ишимбайда мин теге елны булдым. Теге елны дип инде 2017 елның ноябрендә ялгышмасам бер елдан соң ала бирсә Ишимбайлар сезгә. Ишимбайлар көтөгез. Мына һин үзеңдең беренче тапкыр сәхнәгә сыкканыңды исләйме? Исләйм, әлбәттә исләйм. Ул филармония залында булды, Ата Исәннең концертында шәхсән баянга йырлагайным, Мәтрүшкәләр дигән йырды. Һәм дә инде шул бүгенгеләй хәтердә бөтә зал бастылар, шулай сәвегәй итә башланалар. Степеклей башладылар димәле башкортса. Шуга әлбәттә истә хәтердә, һәм дә инде ул көн менән ул көндә мин көндә исләйм. Нисәнче елда булды? Түгел генә әйтә алмыйм. 7 яшьләр булгандыр инде. Мына беренче профессионал сыгышыңды ничегрәк күрә алайың? Һин кайһы дәврдең мына йырлаган мәлдә, кайһы дәврендә һин үзеңдә профессионал йырсы дип тоя башланың? Мин әле үземдә профессионал йырсы дип тоя алмайым, чөнки беренчедән мин әле уку йортымда бетмәдем. Корочкаһыз мин үземдә профессионал дип әйтә алмайым. Аңлашылды. Гөлназ, күпме концерттар үткәрәң? Концерттар үткән мәлендә, концерт барышында йырлап торганда, йырлап беткән мәлдә үзеңдә ниндәй хис тойгылар уяна? Әйтәм төрлесе. Кайдадыр мына яшерем батырын түгел, яшермәйм бит. Кайһы вакытта мына настроение булмай да, сыга килмәй сахнага. Хоть бәреп утыр, сыга килмәй бит. Бер момент булды безнең нинди шәһәрдә икән әйтә алмыйм инде. Шунда илайм, сыга килмәй дип. Арынымы нимәкә белмәйм, булмады. Һәм дә инде теге уже музыкантлар әйдә инде Гөлназ башлай генә, сәгать уже 7 тула, һаман чыгасы килмәй дигәндә елап утырам. Шуннан үземне кулга алып сыктым да инде, һәм дә инде шунда тамашачыларны күреп, тамашачылардан энергия алып, яңадан теге илһамланып, дәртләнеп кайтып киттем. Шундай хәлдәрдә булган икән. Безгә WhatsApp'та язып ебәрделәр, Гөлназ йырлады тура эфирда зинһар өсөн дигән.
тәүге мөхәббәт дигән йырды дигән. Әлбиттә, форсат булһа, без был сәламгә күсербез һәм дә инде эфир адагында бәлки вакыт итә без йырларбыз, без йырларга яратабыз. Гөлназ, әлбиттә, сәхнә, әлбиттә, шундай тормыш насыщенный дип әйтәм инде. Гафу итегез мине, башкортлар. Дуслар. Дуслар бармы тиң? Дуслар бармы? Дуслар әлбиттә күп була безнең өлкәлә. Сынанда әйткәндә, мин бөтен менән дә һәйбәт мөнәсәбәттә, бөтен менән дә күрешеп, яхшы итеп һөйләшеп бирәм, әмма дә ләкин үземнең ысын дусларым минең бик аз. Теге бер кулда гына шутлап үтәрлек. Әмма дә ләкин мин үземнең барыбер бөтен тойгыларымны, бөтен проблемаларымны сөйли алам бары тик әти һәм әниемә генә, бүтән берсе дә түгел. Дусларның бөтенесендә мин гомумән кешеләрне барсын да яратам. Кешеләр яраткан кеше дип әйткән булыр. Мына һиңа Илзе Ярмөхәмәтова Гафуринан кайнар сәлам иткерә. Гафуригә сәлам. Гафурилар да безне тыңлай. Мине үзең менән йырларга алаңмы дип һораган бездән. Алам, конечно. Илгиз Валеев эфирдан мотлак язырһың Гөлназга. Гөлназ, без йыр әзерләгәннек. Миңа Тулай буран дигән нык йыр охшай. Әмма ялкытып бетерде түгел. Юк, ялкытып бетермәне. Был йырда һинең тавышыңдың, һинең булган тойгыларыңдың, булган иске мөнәсәбәтләрең ошо йырда миңа нык сагылган күп күренде. Шул йырды тыңлап алайык. Әйдәгез. Гөлназ Асаева. Йөрәгемдә тулай бурандар, уйларымдан булмай хис касы. Йөрәгемдә тулай бурандар, уйларымдан булмай хис касы. Һин кил миңә тик югалтма берүк, хукмагым бит минең апасык. Йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан. Йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан. Йөрәгемдән үткәз бурандar, йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан. Йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан. Бураны, сыйырсыктың була бураны, карганыңда була бураны, сыйырсыктың була бураны. Һин көт мине тик югалтма берүк, мин кайтырман сыкказ бураны. Йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан. Йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан. Йөрәгемдә тулай буран, янкәемдән уй хистәрем адашкан.
Тәмле сәгатьтә хөрмәтле достар, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайсыз. Бүген бездә кунакта эстрадабызның яшь йөрсөһе Гөлназ Асаева. Гөлназ, сәлам. Һин на связи или нет? На связи, прием. Прием. Тибеткән гөк бит. Безнең классик фильмнарда. Гөлназ, һиңа зур рәхмәт әйткем килә бит. Ошлай дип, һин әлеге мәлдә репетициялар булырга тиешең, әмма һин быга карамай безгә эфирга килгәнең өчен. Ниндәй репетиция, ниндәй концерт булыр икәнен һин Хәзер һөләп һөләп кит. Иртәгә сыннан да Мәскәү калаһында Кремль һарайында безнең Дуслык күпере дигән грандиоз шоу була. Проект шундай, фестиваль, татар-башкорт эстрадасының фестивале була. Һәм дә яшеннән да без анда чыгыш ясыйбыз. Башкортстаннан мин, Илһам Валиев, безнең легендар Фидановый Гафаров, шулай ук легендар Айдар Абыйгалимов иртәгә алай берсә иртәнге 8-дә очабыз. Һәм дә инде Башкортстанны, как бы это ни звучало пафосно, будем представлять. О, это вообще круто. Это круто. Мин ысын мәгънәһендә мин ошундай безнең артистларыбыз, безнең Башкортстаныбызны, үз телебезне шулай итеп икенче халыкка күрһәтү ул зур мәртәбә дип уйлыйм. Әлбәттә. Чөнки әлбәттә безнең телде, милләтте үстерү өчен күп эшләр алып барыла. Чөнки мин бик куанычлы миңа безнең артистлар Hungarala нык эшләй башланы был тарафта. Шулык менә алып карайык бит инде Элвин Грейды, Ришат Тухватуллинды, алайык бит инде калган артистларды. Бик һәйбәт, зур эшләр алып барыла. Гөлназ, быелгы елда, быелга түгел инде 2017 елда якынса нисә калала һәм нисә авылларда булдым? Авылларда булмадым, кызганычка каршы. Хәзер генә түгел генә месседж җавап бирә алмыйм ди, мен санамадым. Но айына 10 кимендә 10 точкада булдым. Кимендә һәм дә инде менә апрельнең 22-сеннән алып 29-на хәтле шулай ук гастрольләргә чыгам ала берсә. Баймак Сибай яктарына ала берһә, аларның тарафтарына барып үземнең германдарымды бүләк итәм дип әйтәм. Шуннан майда без ял итәбез дә, шуннан июльдә безнең Стәрлетамакта стадион була. Һәм дә инде Стәрлетамак, Учалы, Нефтекамск стадионнары ала берһә. Ага, аңлашылды. Гөлназ, һинең 22-23 март тирәһендә концерт булырга тиешене. 27 мартта минем Өфөлә шахсан концертым булырга тиешене, әмма ләкин кызганычка каршы шундый кайгы булу сәбәпле бу концертты без күсәргә мәҗбүр булдык. Чөнки мин шундый траур көндә сәхнәгә сыгып үземнең йыр-моңдарымды не татар әйтмешли күрсәтеп йөрсәм үземнең ниләремне, әйбәт, ул дөрес булмас иде, чөнки бу кайгыны без уртаклашырга тиешбез, ул безнең бөтенебезнең кайгысы дияс килә. Һәм дә инде шул кайгы булу сәбәпле без 24 апрельгә күчердек аны. Һәм дә инде 28 мартта алынган билетлар шулай 26-сы. Юк, 28 мартта алынган билетлар белән керергә була 24-дә. 24 апрель безнең Өфө калаһында була. Яшьтәр мәдәният сараенда. Монда моны Хорайдар үтәсе концертта яңа йырдар башкараласакмы? Гомумән ниндәй йырдар яңгыраясак дип бездән сорагандар. Әлбәттә яңа йырдар була, иске йырдар яңартылган була, бәләкәйрәк сакта йырлаган йырдар тоже була инде. Һәм дә урыс йырдары була, 1-2-3 урыс йырдары. Димәк, беренче отделение Гөлназ Асаева, икенче отделение Джанат. Ага. Ике кеше бер шахсан концертта. Асаевда гына шабырга була инде. Төрле буын вәкилләренең дә күңелләренә ятырлык матур йырдар хайларга күңелегез кушамы, әллә берәйһе кәңәш тә бирәме дип сорай. Аңламаным һорауды. Моны төрле буын вәкилләренә лә күңеленә ятырлык матур йырдар хайларга моны йырдар йырлайһың бит инде.
Буталып киттең. Була торган хәл. Мына Гөлназ, ысынны әйткәндә, һинең концертларыңа яшьләр, бала сагалар һәм дә инде өлкәннәр йөри. Был шул йырдарды Ошо йырдарды һиңә кем Ошо йырдарды кем һиңә карап тәкъдим итеп бирә дигән һорау булды ул. Рәхмәт Виктор һорауларыгыз өчен. Шуннан да мин инде әйтә алмыйм, миңа яшьтәр йөри дип, бит. Шуннан да мине концертларга карап әйтә алам, миңа улы буын халкы йөри. Шуга мин бик шатмын, бик канәгатьмен, чөнки минең бөтә урыс әйткәндә целем именно шул безнең агайдар, апайдарга эшләргә. Чөнки әле күптән түгел генә шундый бәхәс булып алды. Безнең Казанда бер егет Искәндәр Шакиров дигән танылып килә инде ул Татарстанда. Миңа килде дә, син не куртларга гына җырлыйсың соң ул яшь башың белән ди. Мен туганым. Мин бит инде миңа әйтсәләр, миңа тотынмаслар, мин тотынмыйм. Әмма ләкин миңа тотынсалар, анда Бөтте баш. Бөтте баш. Ни әйткәннәрне үкенәләр. Мәйтәм, туганым, сез әле сикергәләп теләсә инде җырлар җырлап бирәсез. Сез мәйтәм, аны круто дип уйлыйсыз инде. Ой, мин яшьләргә яшим, анда бәләкиләр киләләр, анда кызлар йөриләр. Әмма дә ләкин менә именно шундый направление минемчә 1-2 елга гына бара. Чөнки мондый стиль уже стильләр меняются бит инде. Бүген син шундый популяр, бүген син шул стилеңне яраталар, анда йөриләр, бала-чагалар, кызлар, бит. Әмма дә ләкин үсә баралар бит җырчылар. Икенче егет үсә, ул уже икенче стилен күрсәтә. Безнең дөресен әйткәндә тамашачы шундый ни ул моны. Монсы бетә дә икенчесенә сразу переключаться ителәр. Минем инде бөтенләй икенче төрле направление. Мин апалар, абыйларга җырлыйсы килә, чөнки безнең татар, башкорт милләтен без яшьләр күтәрмәсә кем күтәрә? Нишләпсең бүтәннәр анда Западта әйтигә бит, нишләпсең алар народный җырлар җырламый, безнең халык җырларын җырламый? Чөнки кулларыннан килми. Нишләп без нишләптер аларга омтылабыз. Менә без аларча җырларга кирәк, андый стильдә җырлар. Нишләп без үзебезнең стилебезне калдырырга тиеш түгел? Менә шул темага безнең бик күп спор булды һәм Башкорт татар моңы. Юк, баяндай, курайдай бер нәрсә юк. Монда безгә Гайсар Миңлегулов Робер калган. Всем привет дигән. Касан усал булудан йомышараһың. Һин бит шул тиклем боевая дип язган безгә Гайсар Миңлегулов. Гайсархайм, привет җанакайм. Ай, белмим шул Гайсар, мин дә шуны көтеп утырам. Кайчан гына инде русча әйткәндә остепениться итермен. Бигрәк иногда артыгы белән усал булып китәм. Бәлки буга Юк, мин әйтергә уйланым да. Что-то әйтмәдең, ни рискнул. Ни рискнул, боевая бугасы, Гайсар. Рәхмәт, безнең эфирдә карап утырганың өчен һәм дә инде шундай дөрес сораулар биргәнең өчен. Чөнки Гөлназды мин моны якындан моны әле генә белеп утырам, боевая икәнен белгәс, һорарга булманым бу һорауды. Һин Хунгарала нимә турында уйлайһың, Гөлназ? Нимә турында уйлайһың? Вот бөтенләй алып караганда. Бүтән уйларым сәнгать турында, нисек клип төшерергә, нинди йырга клип төшерергә, кайда төшерергә, нисек, нинди композиторлар белән эшләргә, кайда яздырырга, гомумән, кайда нормальный квартира табырга Мәскәүдән. Иң главный вопрос минем прямо беренче соракта, потому что бигрәк кыйбат, авау. Мондагы ценниктарды, расценкаларды караһаң, ужас просто. Әмма дә ләкин не сдаемся, эҙләйбеҙ, ҡарайбыҙ, ишем, шуға күрә, пока шул квартирный вопрос, бында һатып, тегендән алып, шул квартирный вопросты решать итеп тик йөрөйбөҙ инде. Тимәк, һин бында Өфөлә һатып, Мәскәүдә алмак булаң? Юк, бында һатып, әҙерәк кенә икене алып, бис һөйләп бирәм дә мин һеҙгә бит. Бында сдавать итеп, һәм тегендә снимать итергә. Бында һатып, тегендә 1-2 елга снимать итергә булдың инде. Шулай дисек. Шулай рәхим. Мына тагыла шундай һорау. Әлбиттә, һин эш дип эшләйһең дә, эшләйһең, аранжировкалар яздыртаһың, йырдар яздыртаһың, һүҙҙәр эҙләйһең. Һүҙҙәр әлбиттә мәғәнәле, быныһы ныҡ ҡыуандыра.
Мин белүемсә, аранжировкаларның күптәрен Илдус Даулянов эшләй. Илдус агай, мен оның менән инде миңа 13 яшь ине, мин уга килгәндә, безнең бик кызыклы үтәйне запистар, чөнки әсәй менән яздыра идем бит инде. Татарча сөйләмәләре мама белән яздырадыр. Минем әни гадәттә бик усал кеше бит инде. Әниме ошагымдыр инде аның белән. Безнең әбит менә алдамым, шына әйтәм, тапочкалар летали просто студияда. Илдус абый аны күреп шок катайдыр. Мин слезах виш елап беткәнмен, шу яздырып торам инде. Мама әйтә, "Булай түгел, онда бара тулай түгел." Акырра инде битендә так бай без правилында булды бу. На самом деле. Шулайрак моны. Килеп берде еппәре хугалы. Хукас кына аңлай нисек йырларга кирәк икән. Шулай моны. Һәм дә инде мама мине теге шундый характер закалять итте. Әле һаман да Илдус ага белән вспоминаем. Хәзер инде мин записка барганда элендик катырга барган, куркып бара идем шул тиклем. Хәзер инде наоборот, әсәй, идәлек кызым минем менән не яздырып үтмәсең микән шул йырда тегеләй булай дип. Һәм барам да әйтәм, "Мама, нимә йырлайың? Һин хәзер әйтәм, тапочки усам әйтәм." Как было Юк, 2-3 год там назад. ысын мәгънәсендә, әгәр дә мин Инстаграмда менә үзем күргәнем бар, нимә әйтеп әйткем килә, үзем күргәнем бар, студияла утырган мәлдә, һин шулай дип мотор иттереп фото төшеп, хәзер студияга барам фәлән дигән, андай һин кыяфәтең күренә, шундай курккан. Ну, он хәзер юк, хәзер инде свободно мин студияла яшәйм дигән дә ялгыш булмады. Теге иртән киләм, икенче көнгә иртәнгә генә кайтып китәргә мөмкин. Теге эштә вакытта карамаң бит инде. Әсәй менән түгел, самый главный. Самый главный әсәй менән түгел. Мына безгә рәхмәт. Һез оба супер дип язып бергәндәр безгә. Айдар рәхмәт. Айдар зур рәхмәт. Мына һүзләрдә һин кемдәрдән алаһың? Кемдәрдән һатып алаһың? Гадәттә аерым сүзләр, аерым җырлар сатып алган юк. Күбесенчә мин Зифа апанагай белән эшлим. Чөнки Зифа апагына минем эш төгыларымны белә, нинди җыр кирәк икәнен белә. Һәм дә белә теге "Китә кызлар" дигән җырлар тоже Зифа апаныкы бит инде. Беренче әни белән дуэт тоже Зифа апаныкы. Сәхнәгә чыккан гына мәлдә миңа Зифа апа җырлары белән чыктым дисәм, ялгыш булмас, һәм дә инде аңа аеруча зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бара торгач Риф Арсланов Риф агайның йырларын йырлай башлады. Беренче тапкыр мөхәббәт турында Риф агайның йыры булды тәүге дигән. Шуннан инде китте. Альфред Якшинбетов тарафынан эшләйм. Хәзер килгәндә Венер Фаттах белән эшләйм. Шуннан инде хәзер нык кына Урал Рәшитов белән эшләйбез. Бұл үҙеңдең эшләгән эшеңдә, мәсәлән, Казанда бик күп аранжировщиктар, бик күп һүз язучылар менән, алар менән әле эшләгәнең юк. Юк, мин бик преданный кеше. Мин башкортлар белән яисә руслар белән генә эшләйм. Шулаймыни? Юк, мына әлбиттә эш дип мин һүзне алдан башлап ебәргәнмен. Ял вакытында нимә менән шөгыльләнәһең? Ял вакытында хәзер тегелә нимә придумывать итеп утырмам, йоклайм рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп йоклай. Туйгансы, бер сутка йокларга магу, 2 сутка йокларга магу. Йоклайм, в общем. Но теге гел генә йоклап булмай бит инде, әлбәттә, теге дуслар менән күрешәм, дуслар менән рәхәтләнеп күңел асабыз теге әллә нәрсәгә яшәбез түгел инде. Уфада йөрибез, машиналарда йөрибез. Ничектер шулай үтә инде безнең күңелле яшьләрчә инде яшьләр. Инстаграмда күргәндә һин бешерергә яратаһың? Юк. Бешерергә яратам дип тик яратмыйм да дип булмайды. Теге ашайга килә бит инде гелгән әллә кайда Макдональдстар, әллә KFC ашап булмай бит инде теге. Кунактар килергә мөмкин бит. Мөмкин, әлбиттә. Әле теге, но мин кунактар яратмыйм. Теге үземнең дусларда әйтәм инде килһәләр теге тәмле итеп аш пешерәм мин. Evet Венер. Аш пешерә. Аш пешерәм, иттәр. Мин инде теге
ауыл баласы буларак мен аш яратам, бәрәңге һәм ит. Әллә нидән теге японский рестораннарда бик ашарга яратмыйм, әллә суши мушыларында яратмыйм. Бәрәңге ит булһа мен яшыл итә. Бик тә кызыклы. Ничек фигураңды һаклап калган? Бу Бер соракта. хакламыйм. Симереп беттем күрсәтәләр. Бүтән нәрсәне дә ашам, бер ни диета да кирәкми. Яшь вакытта пока керә шунда ашыйм. Әйтәм, картайгач уже теге ашарга керми башлагач, шунда диетада утырмын әле. Үземне шулай дип успокаиваю инде. Әйтәм, буны теге война вакытында, бит сугыш вакытында ачлыктан интеккәннәр. Без булганны да ашамыш, имеш диета дип утырган булабыз. Шулай. Шуңа күрә бүтән нәрсәне ашыйм. Ни в чём себе не отказываю. Бик тә кызыклы. Казан калаһында, һин сыгыш яһаганда, Казан татарлары, Казан халкы ничек һине кабул итә? Бик яхшы. Алар мине башкортка да дип нитәләр, чөнки мен фақат нишләптер Казанга килгәч мен башкортча сөйләшә башлыйм автоматически. Мен теге патриотически теге нидер микән ул минем башкортка да тиһәләр иримдә төшәм. Башкортка да шулай емен итә минем татар булган да. Теге кая гына барһаң да теге за граница барһаң Россиянан бары урыс телләр бит. Монда инде Казанга барһаң Башкортстан булгач, обязательно башкорт теле. Мен моның белән бик канәгать, миңа бик приятно. Шуңа күрә нинди мен Кемал Уласаев не теге башкортка да. Все, нашла диләр нык охшай инде миңа. Прям канәгатьмен шуның белән. Шуның белән мин бәхетле. Юк, ысын мәгънәһендә Казанга килһәң, безнең Башкортстан халкын улар үзенең якын дусы, якын туганы итеп кабул итә. Ысын мәгънәһендә шулай. Шулык күп кенә йырсылар менән, күп кенә шулык булган алып баручылар мен аралашканым булды. Ысын мәгънәһендә безнең Башкортстанда алар нык якын кабул итәләр. Мин белмәйнем, ничек бер-беренә мөнәсәбәтләре йырсыларның. Хәзер инде инандым. Башкорт йырсыларында Башкортстандан сыккан йырсылардыла. Безнең дуслар, татарлар безне шулай дип яхшы кабул итә икән. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Статубыз. Марсель Гимранов безгә яза, Гөлназ Асаева, люблю тебя, я твой фанат дигән. Асаева дигәндә и помадылы ирендәр ибәргән. Үпкән инде. Мин дә һине үбеп калам, рәхмәт җаным. Марсель Гимранов, рәхмәт. Безгә монда WhatsApp'та тагыла хәбәр килеп иткән. Гөлназ нисә яшьтә йырлай башланың баласакта дигән бу сорауга без әлбиттә җавап бирдек. Җиде, юк. Вообще җырлый башлам 4 яшьтән, инде олы сәхнәгә 7 яшьтә чыктым. 7 яшьтә. 7. Аха. Элвин Грей менән хәзер һорау шундай. Элвин Грей менән дигән бөтәнең дә китте инде кулактары карпаеп. Элвин Грей менән һинең дуэт буламы, юкмы? Берәр инде матур йыр килеп сыгса, теге миңа әле охшаган, уга ла охшаган, әлбәттә йырларбыз. Әлеге көндә дуэт теге рус әйткәндә не планируется. Чөнки күп кешеләр бит менә радио күргәсендә инде кеше булып йөрисең, тегенсе сөйләп белә башладылар теге, особенно теге яшьләр бит инде кызлар анда радикка гашык булган. Юк, принципиально яздырмыйм. Принципиально. Бу әлбәттә инде шаирлар, әлбәттә матур җыр килеп чыкса, яздырабыз ала бирсә. Бunda безгә язалар, Гөлназ итләйһеңме? Һин Ишембайга йәйгән килеп сыгыш ягаганыңды дип. Иң беренче Марсель Гибран. Минуточку внимания. Әйеме? Иң беренче концерт, минең шәхсән концертым, гастрольләр шушы Ишембай каласында булды. Һәм дә инде Ишембай каласында мин шундый зур имтихан тотып, Ишембай каласында яшәгән кешеләрдән ризалык алып, үземнең сәфәремне башлап киттем. Һәм дә Ишембай халкына олы рәхмәтемне белдерәм. Мин һеҙҙе яратам, я вас помню дигән бу. Ишембайдарга кайнар сәлам булды. Мөмкин ер тәүге мөхәббәт Гөлназ зинһар өсөн дигән. Әлбиттә без эфир барышында был үтәрбез дигән өметтәбез. Обязательно. Мин әлбиттә сак кына һорауды аңлап китмәдем, но шулай да Тәүге һөю дигән җырда йырла дигәнде. Тәүге һөю. Һорагандыр. Мин Гөлназ гомумән әйткәндә мин үз класс беттем, аның икәү коридорда үтте. Шуңа мин хәрефтәрдә монда телевидениягә, радиога гына эшкә килгәс, мине яйлап өйрәтә башлады. Минем кебексең икән, Фатих. Ну, берүк тип әйтмәйм инде, но берүк сферала йөргән йөрибез.
Шуга. Гөлназ, мына еш йырсылар килеп сыга. Безнең эстрадабызда. Аллага шөкер дип әйтәм. Киләсәктә уларды берничек укыту, мастер-класс бирергә уй юкмы уларга? Мына яңа килеп сыккан. Минеңсә, инән яхшы укыту сызыга. Үзем укып бетим әле баштаннан кеше укытып бирермен. Юк, Юк, әлбәттә. Беләсезме, мин нык яратам кешене өйрәтергә. Үзем балачага булсам да, минем апаем бар инде, ике туган. Мин әйтәм, җырлыйсың димен, юк җырламыйм ди, ха бастырып җырлаттым моны. Сандугач кебек сайрап җырлый башлады бу малай. ысынмыны. Шуңа бер картайгач дип инде шул бер 35 яшьтән соң, Алла бирса, мин берәр инде шундый мәктәп ачып, балаларны укытып, аларны училищега подготавливать итә торган бер мәктәп ачасым килә. Һәм дә инде иң нәрен генә сәхнәгә чыгарып, үзебез белән йөрүтергә. Шундый уйда планнар бар инде. Һәм дә инде нигә киләсем килә. Безнең сәхнәгә чыгасың икән, барыбер укырга кирәк, барыбер ниндидер булса корочка булырга тиеш кешедә. Чөнки хәзер теге, как бы это грубо не звучало, этедә-петедә җырлый бит инде, не алайсың ул? Ниясың моны? Любой кеше килеп юрист була алмый, мәсәлән, не онда или балеринага сәхнәгә балет чыгып бия алмый бит. Бер кадәр телевизор карап юрист булып киткәнгә үгәй. Барысы да укыйлар. Ниясың җырчылар бит бөтенесе дә укымаган. Вот маршрутный лист дигән нәрсәне придумали әле. Мөхәммин әзрәк дигәндә китереп китәм инде. Шул телкәемне. Ярты ел элек мин әгәр дә дөрес исләһәм. Юк, әле генә недавно гына маршрутный листларны ввели. Шул хәтле канәгать без. И теге мин бит укуны ташладым түгел инде, академ отпуска килеп тордым. Һәм миңа шул мотивация булды кирегә кайтырга малай укырга. Корочка булмаса сине сәхнәгә кертмиләр дигәч, мен әйтәм, всё, кайтам, укыйм гына малай. Инде бер генә курс калды. Шуннан мин үземне тулысынча бәхетле кеше итеп саныйм, чөнки әле барыбер теге кошки скребут в душе. Теге кешегә әйтмәсәм дә бик кыен укып бетермәгәч. Менә шулай. Безгә хәерле стипендиялар ни өчен Гөлназ Жанат псевдонимын хайланыгыз дигән бу сорауга без Гөлнур җавап бирдек. Яннат дигән хүздән алынган. Әйтүле бик күңелгә ятып кына тора. Яннат дигән. Һәм дә инде безгә Марсель Гимранов тагы язып йөргән. Нишләптер ул һине Асаева гына дип яза. Гөлназ шулай ди. Шулай димме? Ярар. Зур рәхмәт. Һин бездә Ишембайда сыгыш яһанның. Монда урысча язылган, мин тәрҗемә итеп утырам. Мин һинең йырдарыңды нык итеп торып яраттым. Иң яраткан ерим Башкортстан йыры дип әйткән. Рәхмәт бигдер, ул йырым минеке түгел, шул атаемдык. Мин аны йырланым гына. Ишембайда был йырды йырланың. Юк. Ишембайда йырламаным. Ул Беләкисәктә йырламам, атаем белән дуэт йырламам, Фәдис атаем белән. Теге атай дигәс, кайсы әйтәсе икән дип үтмәсеннәр. Юк, мин бик уникаль кеше, сын дөресен әйткәндә. Ике атаем бар, бер әсәең бар. Бер әсәе бар. Шуңа теге аптырамагыз, Фәдис әйтә, Рөстәм әйтә дип сөйләшсәм, чөнки теге буталыш булырга мөмкин. Юк, был ысын мәгънәһендә бик куланыслы, чөнки ике атайды ла үз итеп кабул итү ул минең өчен зур хоклану гына тудыра, ысын мәгънәһендә. Себердәрдән безгә Зөлфия Байтулина яза, бөтәгезгә кайнар сәлам дигән. Учалыннан сәлам, бик яратып тыңлайбыз һине дигән. Рәхмәт бик зур учалалар, рәхмәт. Юлия Вафина безгә сәламын yetkерде. Так, безнең Гөлназ. Монда тагыла бер харап килгән. Урысча килһә, мин аны тәрҗемә итеп укыйм. Гөлназ, Она исказ беткән шулай, шуга тәэсир итәләрдер инде. Гөлназ, какое будущее ждет тебя? Как ты думаешь, очень интересно или же как ты его себе представляешь? Үзеңдә тормышта, киләсәк тормышта, үзеңдә нисек? Әлбәттә, теге ничек кенә теге Мәскәүдә җырлыйм, монда шундый стадионнар җыям дисәм дә, мин бит нормальный кыз бала бит инде. Әлбәттә, яхшы ир телем үземә. Ирдән бөтен нәрсә тора. Яхшы ир, әйбәт теге балалар, кимендә 3 бала бит инде, Алла бирсә. Һәм дә инде теге беләсезме, шундый ни бар бит инде. Карьераң әйбәт булса, гаиләңдә не очень. Или гаиләң әйбәт булса, карьераң бармый. Ә мин инде моны ничектер моны икесен дә алып барасым килә. Бәлки теге ул невозможныйдыр, әмма дә ләкин хаялым шундый. Яхшы ир һәм балалар, һәм дә инде яхшы мотор үземнең карьера.
Алла берсен. Безгә Фәнис Евстанов Баймактардан кайнар сәлам дип иткерә. Фәнис әйтеп үтәйек. Алла бирһә, Гөлназ Баймак. Сәлам. Алла берһә 22-ме 23-ме апрельдә һеҙгә киләм. Алла берһә. Алла бирһә. Моны әле телефонда күреп калгас, телефонда Кәрим тора. Иң яраткан туганы Кәрим бердән-бер. Марсель Гимранов безгә язып ебәргән. Йырлап ебәр әле Тулай буранды. Минең әсәем был yerda нык итеп торып ярата һәм миндә һеҙгә кайнар сәлам еткерә. Исеме Әлфия дигән. Әлфия апай бик зур рәхмәт. Йырлайбыз Алла бирһә. Касанна Фатих миңа рөхсәт бирә, шунда йырлайм. Рөхсәт бирә. Безнең бит был радио форматы дип әйтәм дә була. Мин хәзер генә музыканы һүндереп, һине йырлаткым килә. Әйдә. Шаймы? Әйдә. Инде Тулай бурандымы? Әйдә, шуннан башлайык. Йөрәгемдә тулай бурандар, уйдарымдан булмай хис касып. Йөрәгемдә тулай бурандар, уйдарымдан булмай хис касып. Һин кил миңә тик югалтма берүк, хукмагым бит минең апасык. Йөрәгемдә тулай буран, Янкәйемдән уй хистәрем адашкан. Йөрәгемдә тулай буран, Янкәйемдә уй хистәрем адашкан. Афарин, Гөлназ. Эфирдә эшләйбез, был нимәләр булып китте, аңлап йитмәдек. Хөрмәтле дуслар, без туры эфирдә эшләйбез. Безнең WhatsApp андары 29617 Башкорт эстраданың иң сагы йондызларының береһе Гөлназ Асаева безнең студияла. Үзегезнең сәламнарыгызны yetkir алагыз безнең WhatsApp андары буенча. Гөлназ. Был Тулай буранды кем язды? Урал агай? Урал Рашитов язды. Әйе. Хүзләрен? Борис Акбашев. Ага. Касан Ишембайга тагы киләһең дип бездән хорайдар. Кашан чакырасыз, шунда киләм Алла берсен. Ишембайдар безгә язалай яза. Ишембайлар кылай. Шунда мин һеҙҙе яраттым әле бүген, особыйҙа. Бында тагы хорай килгән безгә. Кавер конкурстарын да катнашкыбыз килә дип язалар. Пожалуйста, welcome. Welcome дип ишеттегезме? 296-714-14-31 хандары буенча язган кызыкайга. Һез ишеттегез. Кавер конкурслары бара? Бара. Кавер конкурслары бара? Катнашыгыз. Безгә тагыла бер сәлам килеп китте WhatsApp андарына. Ишембайдар язалай яза. Да? Ишембай киләм мин һеҙгә. Лучше сездә стадион куйырга булган, әми. Не, мин әллә кайда учал яктарында стадион куйганмындыр. Лучше Ишембайда булырга. Кем белгәнсең? Бunda шундай харау әлбиттә. Ишембайда йырлагандан инде ир бәйләнде ул һиңә дип барайдар. Туҡмап төшөрдөм әми ирне. Быны белмәгәннем. Было дело. Блин, исерек иркерде сәхнәме там бара кит моннан. Шунда сыгып китте теге. Там сейчас как дом. Шунан китте. Теге әдрәк курыктым, әдрәк исерек булган инде. Ага. Хәерле төн, хәерле кис дип так дөресрәк булыр. Гөлназга нишләп бердә Зиянчура районына концерт менән килмәйһең? Һине бит унда яраталар, һине көтеп алабыз. Зинһар килен дип язалар. Килем, Алла бер Зиянчуралар. Нишләп буны алдан әйтмәегез? Килем, мин теге унда мине бик белмәйдер. Теге һәм һәтә бирү һәм обязательно килем Алла бер. Монда безгә Марсель Гимранов яза. Эх, Марсель, неугомонный. Марсель неугомонный. Гөлназ, мине нык итеп торып көтеп калам. Кызганыска каршы һинең егетең бар шул дигән. Кем әйтте? Марсель Гимранов шундай. Уйдар мала. Ир түгел бит. Егет кенә. Ир түгел, не подвинется дип. Шкаф түгел. Шкаф түгел ти. Йырдарга хүзләрҙе нисек хайлайһың дип безгә Гөлнар Солтанбаева яза. Йырдарының һүҙҙәренә килгәндә, әлбәттә, теге һәрбер йырсы, теге мин белгән җырчылар белән сөйләшкәндә, барыбер мелодиясына игътибар итәбез дә. Мин инде киресенчә миңә башта сүзләрдә мәгънә булса, берәр нинди теге
орысча айтканда поучительный бренди смысл болса, мен әлбәттә алам ул җырны һәм дә музыканы можно переделать по-своему. Ну, аны шулай. Гөлназ, сине Белорет калаһында ла көтеп калалар. Киләм, Алла бирһә. Башкорт жактары все хәзер скоро киләм, Алла бирһә. Алла бирһә, мына һинең тиздән Баймакта, Сибайда, Федоровкала, Федоровка, Мәләүездә. 4 концерт була, ул апрельдән 20-ләре. Марсель Гимранов. Ой, Марсель. Марсель, Асаева, мин һиңа гашык булдым дип язамында. Мин дә һиңа гашык булырга йыенам походу уже. Молодец. Шундай неугомонлылар. Бигрәк безнең даими тыңлаусыбыз. Мин исләймме, Гөлназ, мин һине на концерте подарил. Исләйм, конечно, как исләмәйм. Һәрбер сәскә бүләк иткән кешене, һәрбер фотога төшкән кешене исләйм. Сәскә бүләк иттемени? Юк, монда бит язылган, Гөлназ, мин һине на концерте подарил дигәс, мин нимәләр? Мине подарил на концерте, да? Что-то он исләмәйм. Аны что-то исләмәйбез без. Гөлназ, безнең WhatsApp-ка килә хәбәрдар. Ага, мына юк, килмәгән икән. Килмәгән икән ди. Без бер-ике йыр тыңлап алайык әле. Китә кызлар тауган өйдәрдән. Туган илдәрдән бер хәсрәтһез бала сактан иркә көндәрдән мин дә китәм ераклашам газиз яндәрдән әсәй моңын хаклап калган ярлы таңдардан ыз баланың күңелен китмәгез кыз баланы артык күрмәгез турган кадәр тормас бүтән усыр вакыттары еткән ай күрде кояш алды күк уның үткән сактарын калыгыз бары теләктә сабыр түземле йөрәктә нык булһын канаттары лай нык булһын канаттары Каурый гына дәр кыш юлдарында китә кызлар ядмыштары кем кулдарында Каурый гына уем йөдә күкрәктә о судар талпындыр халамың ху бигрәктән кыз баланың күңелен китмәгез кыз баланы артык күрмәгез турган кадәр тормас бүтән усыр вакыттары еткән ай күрде кояш алды күк уның үткән сактарын калыгыз бары теләктә сабыр түземле йөрәктә нык булһын канаттары лай нык булһын канаттары
qala esen odları Bunda qala yaşligimdin tevgi yodları Usam usur yolun meni baxtga iltin Tavgan uylar biz qizardı qonaqa tütün Kız balanın köngülün kitmege Kız balanı vartıp görmege Turgan kadar turmaz büden Usur vakıtları yetken Oy kürdi koyaş aldı tük Onun ötken saktarı Qalığıd barı dilekte Sabır tüdümlü yürekte Nıfılın kanatları Lay Nıfılın kanatları Nıfılın kanatları Hayırlı сәгатьтә хөрмәтле достар, һез Ватан Лайв тапшыруын тыңлайыгыз. Тура эфир студияһында мин Фатих Муллахматов һәм дә инде безнең кунагыбыз Гөлназ Асаева. Йо, everybody dance now. Йо, теперь камла. Безгә без йыр тыңлаган сакта телемәйләнмәй башланы. Һараудар да килеп yeткән. Күгәрсен районы Моррак авылында һине көтәбез дигән. Ой, рәхмәт, Морактар күгәрсеннәр, зур рәхмәт сезгә. Банда Аделя Давлетшинова язла, Марсель бәйләнмәй инде, аның егете бар дип язган. Кызлар һине нимәләр генә язып үтмәгәннәр. Касан туй дигән. 7 июль Алла бирһә, барыгызны ла көтеп калам. Туйдамы ни? Әйе. Аха. Туй касан булырын белдек. Иртәгә бөтә булган мәгълүматлы сараларда килеп сыха белерең әле. 7 июльдә кияүгә сыгып барганыңды. Шуннан мин андай дәме хәбәр әйтмәнем дигән һүз булмаһын. Бу Ватан радионан скан хәбәр булды. Күгәрсен районы Морак авылында көтеп калабыз диләр. Шишмә лә касан Шишмәләр сәлам. Шишмәләр. Шишмәдә белмим, пока әйтә алмыйм. Икенче елга Алла бирсә. Сезон инде ябылып килә бит инде. Ага. Сезон һинеңсә ул касан ябыла? Майда ябыла, сентябрьдә асыла. Ага. Яй көндәре нимә эшләйһең? Стадионнар җыям. Стадионнар бик оптимист. Мына Стадионнар җыям дисәң, мен теге Салават абый радик әйтте бит. Сен яшь, әрсез, стадионнар җыям дисәң. Мин сиңа ничек җырлауны күрсәтермен. Шул промо ролигы бигрәк нык популяр булып китте, асын күңелдә. Ну, рус әйткәндә хайпанули егетләр. Хайпанули, да. Дүртөйлегә касан киләһең дип һорайдар. Мына дүртөйлене һорайдар. Белмим шул, әйтә алмыйм. Менә сез, пожалуйста, сорамагыз. Мин белмим, потому что кошан теге иртәгә нәрсә буласында. Беләм инде, но теге кая барганда бик белмим. Шуңа ондай сораулар барбер администратор әйбәт белә. Ага. Гөлназ иртәнзәк торала. Так, мин бүген Баймакка барып киләйм әле. Юк, шунап менә шундый бер ситуация булды. Без җәй гастролировать иткәндә бит инде. Иртән тордым да китеп барабыз гастрольгә инде автобуста. Без бүген кая барабыз соң вообще? Кая барганда белмим. Шундай бер булды шуннан теге егетләр не дадут соврать. Нимә әйтәләр? Кая баралар шунда барып йырлайм да, күңел асам да кайтам да киләм. Аксаны алам да. Әйт, аксаны алам. Алам нисәгә. Каждый труд должен оплачивать. Мин дә шулай да уйлыйм. Мин бәлки ләһиңә өндәшмәй генә аксанын үзләренә алып. Юк, ул якка баш әйбәт эшләй. Ул якка баш эшләйде. Әйбәт күңелдән. Мына тагыла мына бер яндыр безгә килеп кушылды. Бер яндыр һорай, касан киләгез безгә дигән. Иртәгә соң Алла бирсә.
Иртәнен һуңга килә, 7 июль тойы була. Шуга һез килеп, бәлки 7 июль бер генә той концерт булган мәлдә һез килеп Гөлназның туйында ла булып кайтырга форсатыгыз бар. Хөрмәтле дуслар, без туры эфирдә эшләйбез. Без был туры эфирдә бетер алмаспыз дип уйлыйм, чөнки минем көлә хәлем бетте. Елмаеп сикәләрем ауырды. Истерика башланды. Без гафу итер дип уйлыйм. Безнең хужалар дип әйтәм инде. Икенче көнне мин уйлыйм бит инде эштә калыр. Калма, пожалуйста. Эшем калмасмын дип уйлыйм. Мына тамак кибеп китте. Шешәс килә. Ага. Эссе яратам мин. Оңнан салкын чәй эчкән кешеләр. Юк, Каттак можно. Гомерем шулай уҙарма гел һине генә көтөп. Яңғыҙым өҫтәл артында һыуынған сәйҙәр Ой, эсеп. нинди моңлы кеше булып сыҡты Эй. инде Джей Фатти. Һорау бар шундай. Хайбулла яҡтарына ҡасан килеп сығаһың? Эх, әйтәм бит иртәгә соңғалар. Иртәнән һуңға килеп сыға бейәндә һәм дә Шуны инде. күрмәгеҙ, белмәйем. Әлбиттә, беҙҙең радиола. Мин шулай застревать итеп калган ямһыҙ итеп. Юҡ, мин быны былай дип плейға ла баҫалам. Минең интернет трафигымды бөтөрмәһен тип мин шулап пауза ҡуйып ҡуйғанмын. Понятно. Беҙҙе икенсе сит милләттәрҙә тыңлай, мин аңламайым, ниндәй телдә һеҙ һөйләшәгеҙ тигән. Үзе башҡортса язганмы? Юҡ, үҙе русса яҙған. Бер ниндәй йыр ҡуйығыҙ әле. Милли телдә булһа ла. Хөрмәтле дуҫтар, мин оноттом. Без бит иң матур һорау биреүсегә без әҙерләнек. Давайте бер нормально сөйләгез инде, пожалуйста. Юк, һиңә ниндәй оҡшаны? Беттеме ни сораулар уже? Юк, һорауҙар пока бөттө. Юк, мына килеп тора. Бөтәгеҙгә лә ҡайнар сәлам, эфирығыҙ бик шәп, Гөлназ. Һиңә ведущий ролендә нисек тигән? Әлбит, онотоп ултырабыҙ. Һин бит Белмим, не трогаешь ты теманы, вообще не понимаю. һөйләп ташла әле. Нисек улай дип булып киттең ҡапыл ғына? Мин Алып барыусы булып. бәләкәй чаҡта бик теге телеведущий буласы килгән, әммә дә ләкин бер ҡайҙа шаҡырмадылар. Шуннан көннәннәр бер көнне диләрме әле, нишек әйтәләр әле, ладно, шулай инде. Венера звонит итте дә, буласыңмы бездә ди, ведущий ди. Булам, конечно, мин әйтәм. Но анда бер минусы бар, русча сөйләшергә кирәк. Акцентка бәйләнеп үлделәр, үтерәләр генә. Ой, акцент у нее, имеш. Там, в этом вся моя прелесть. Извините, мен бит татар баласы. Ничек акцент булмасын инде. Татар башҡорт баласында ничек акцент булмасын. Шулай инде. В этом вся моя прелесть. Мен дә үземнең эшемне эшлим. Юк, бик һәйбәт. Хайбулла яҡтарына килеп сығырға уй юҡмы тип һоранылар. Һеҙҙе көтәләр Хайбулла районында, Бәләкәй Арыҫлан ауылында. Бәләкәй Арыҫландар скоро киләм сезгә. Кратко называется Вәҙәм тигән, Вәҙәм ауылы. Вәҙәмдәр киләм ала берһе. Килеп Вәғҙәмде бирәм вәҙәмдәр. Вәҙәмдәр. Һин ниндәй һинең ниндәй хыялың киләсәктә дип һораган беҙҙең Гүзәл Султанова. Ну, яуап бирҙең. Ресторан асырға. Ресторан асырға, әлбиттә, быны без әйтергә оноттык. Юк, без, наверное, һинең менән таңғы 6-ла гына был эфирдан сығып китербез дигән өмөттә кала ул. Мин открытый кеше, бөтен нәрсәне сөйләп бирергә магу. Һөйләп, ҡайҙа ниндәй банковский картала аҡсалары ята. Булса әле ул. Мин уйлайым барҙыр тип, сөнки. Бар, Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Беҙҙең һине Рәсәй телеканалына эшкә саҡыралар. Рәсәй телеканалына саҡыралар. Ялап, һин беҙҙең яҡҡа күсеп бараһың. Гөлназ нимәләр күрәтәһең, һин бит бында күренеп ултыраһың. Юҡ, ана, без сәксәк ашайбыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Әйтеп үтәйек. Иң матур һорауға беҙгә, Гөлназ, әйҙә уйлайыҡ әле, кемгә бирәбеҙ беҙ ошо саҡырыу ҡағыҙын? Марселиға бирәбеҙ әле. Әйеме? Был саҡырыу ҡағыҙы бит Стәрлетамаҡта һәм беҙҙә Өфөлә. Кинокомплекс Искра, Өфө ҡалаһы проспект, Октябрь проспекты 94 һәм дә инде кинокомплекс Салауат Стәрлетамаҡ ҡалаһында урынлашҡан.
пригласительныйга һез 2 кеше менән бара аласыз кинога. Әйе. Кемгә бирдек дип һөйләшеп куйдык? Неугомонный Марсельга. Марсель, хәзер мин Марсельде табып алайым әле. Кайда булды икән? Марсель безнең булды Ишембай районыннан, ни бит? Ишембай районыннан. Ишембай районыннан Марселин ысын күңелдә кайнар котлайбыз шундай бүләк Рәсәй бер телеканалы һәм дә инде Ватан радиоһы әзерләгән бүләк һинеке, һин телеүдәктән килеп был сакыру кагыдан аллаң. Хөрмәтле дуслар, бүген безнең эфирда иң матур hello Гөлназ Асаева булды. Бул бистемени? Мин һинең өчен таңга 6-га тиклем калырга әзер. 1 сәгать шулай үтеп китте. 1 сәгать шулай үтеп китте. Хөрмәтле дуслар, һез Ватан Лайв программаһын тыңланыгыз. Иң кызыклы һорауга без Ватан радиоһы һәм Россия 1 телеканалыннан берлектә кинотеатрга сакыру кагызы уйнаттык. Хөрмәтле дуслар, Ватан Лайв программаһында башкорт эстраданың иң сагы йондызларының бере Гөлназ Асаева белән әңгәмә курдык. Һиңа Гөлназ, иҗади уңыштар теләйем, концертларыгыз югары кимәлдә үтен һәм әлбиттә тамашачыларыгыз һәр вакыт күп булсын. Хөрмәтле дуслар, мин һезгә уңышлы ял теләп, киләһе чаршамбыга тиклем һау булашам. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Идән һау яшәгез. Иңдәремә кулың һалһаң, тоям уның йылыһын. Бүләк иттең миңә иркәм, дөньяның тик йылыһын. Һандуғасты моңлы тидер, һин унан да моңлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак. Һандуғасты моңлы тидер, һин унан да моңлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак. Аклык саклык билдәһе ул, тап төшермә йыгакка. Һинең менән бергә яшәү, иңдер янем оҗмакка. Һандуғасты моңлы тидер, һин унан да моңлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак. Һандуғасты моңлы тидер, һин унан да моңлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак. Мине гашыйк иттерердәй, матур йыр таптым кайдан. Был замана безнең өчен иң зур бүләк Хугайдан. Һандуғасты моңлы тидер, һин унан да моңлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак. Һандуғасты моңлы тидер, һин унан да моңлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак. Кояш нурын адлы тидер, һин кояштан адлырак.
Миңа тип тәңре биргән тиңемһең, тик һиндә күрәм бәхетемнең төҫөн. Берни дә ялламам һинең өсөн, кыланысым минең. Йөҙҙәреңдең матурлығы алтындан, һәр бер һүҙең күңелемдә һаҡлана. Һиңә булған мөхәббәтем сағыла, йөҙҙәреңдә минең. Йәнем минең кил, күҙҙәремә ышан. Кил, кил, һөйгән ярым килсә. Кил, кил, мөхәббәтем миңә йылылығын бирсә. Тау, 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 тауҙар аша үтәм. Тау, тауҙан ашып һиңә етәм. Тау, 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 тау елдәре булып яндарыңа киләм мин. Һинең менән ҡайғыларҙы оноттом, йөрәгемде һөйөү менән йылыттың. Һандуғастан бер ғәжәйеп йыр оттом, һиңә арнайым. Һөйгәнебеҙ бәхетте табайыҡ, мөхәббәттең ялҡынында янайыҡ. Хыялдарға етәкләшеп барайыҡ, икәүбеҙ бергә. Йәнем минең кил, күҙҙәремә ышан. Кил, кил, һөйгән ярым килсә. Кил, кил, мөхәббәтем миңә йылылығын бирсә. Тау, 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 тауҙар аша үтәм. Тау, тауҙан ашып һиңә етәм. Тау, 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 тау елдәре булып яндарыңа киләм мин. Йәнем минең кил, күҙҙәремә ышан. Кил, кил, һөйгән ярым килсә. Кил, кил, мөхәббәтең миңә йылылығын бирсә. Тау, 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 тауҙар аша үтәм. Тау, тауҙан ашып һиңә етәм. Тау, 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 тау елдәре булып яндарыңа киләм мин. Тау, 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 тауҙар аша үтәм. Тау, тауҙан ашып һиңә етәм. Тау, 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 тау елдәре булып яндарыңа киләм мин. Йыр булып тирәйем йәнеңә, моң булып күҙеңә төшәйеме. Мин һине шул хәтлем һағындым, шул хәтлем һағындым мин һине. Күҙҙәрем һап-һары һағышта, мин яңғыҙ һағышлы бер үҙем. Ул мине гел һине һағынған, гел һине уйлаған был көҙөн. Күҙҙәрем һап-һары һағышта, мин яңғыҙ һағышлы бер үҙем. Ул мине гел һине һағынған, гел һине уйлаған был көҙөн. Мин беләм, мин һиҙәм, мин тоям, яҙҙарҙа был һағыш онтолмаҫ. Бары һин ғүмерлек бер йырым, йәнемә моң булып кем кермәҫ. Күҙҙәрем һап-һары һағышта, мин яңғыҙ һағышлы бер үҙем. Ул мине гел һине һағынған, гел һине уйлаған был көҙөн.
Күздерін хап-хар ағышта Мен яңғыр ағышлар беруден Күздерін хап-хар ағышта Мен яңғыр ағышлар беруден Ол мені келгені ағынған Келгені уйлаған күден Күдерін хап-хар ағышта Мен яңғыр ағышлар беруден Ол мені келгені ағынған Келгені уйлаған күден Gelhine uylаған hönküden Бәдің яш ғұмыры біл шолай құрылған Рұқсаттар ғырамайса мұхаббат ұсқан Міндерге башыңды тіріп илап ұлтырма Бұл ері бұд хинің үсін Хин білді тыңла Хин білді тыңла Көз алдымда бірге күндер яраттырдың, яндырдың Бірге болмасты білhәкті хин мені ышандырдың Хин мені еватқайның сәстерімден еркелеп Әйірек көптен білді Бұл алмайбыз біргелеп Біздің яш ғұмыры бір Шулай құрылған Рұқсаттар ғырамайса Мұхаббат ұсқан Міндерге башыңды тіріп илап ұлтырма Бұл ері бұд хинің үсін Хин бізді тыңла Біздің яш ғұмыры бір Шулай құрылған Рұқсаттар ғырамайса Мұхаббат ұсқан Міндерге башыңды тіріп илап ұлтырма Бұл ері бұд хинің үсін Хин бізді тыңла Хин біздің мынан юрла Үміт хүніп бара, қабат дүрлеп яналмай Бірге өткен күндергені күндеріңді қайталмай Елестеген құрқындыра көздерің ешке толған Мұхаббет азашып қалған Ерек баның ғылымдан Біздің еш ғұмыры бір Шолай құрылған Рұқсаттар ғырамайса Мұхаббет ұсқан Міндерге башыңды тіріп илап ұлтырма Бұл ері бұд хинің үсін Хин білді тыңла Хин білді тыңла Хин біздің менен ерлі Осыра шақта ташла шақта Яшлік әрім өтмәхін Заяға өткен күндер Келір ол мұхаббәттің Біздің еш ғұмыры Шулай құрылған Рұқсаттар ғырамайса Мұхаббат ұсқан Күндерге башыңды тіріп илап ұлтырма Бұл ері бұд хинің үсін Хин бізді тыңла Біздің еш ғұмыры Шулай құрылған Рұқсаттар ғырамайса Мұхаббат ұсқан Күндерге башыңды тіріп илап ұлтырма Бұл ері бұд хинің үсін Хин бізді тыңла
Кайда шулай ашыган Кылдамай яш гөмөрдү Яяулелер хатта аклылар Ак булуттар yüzü зәңгәр күктә Был дөньяга яралганбыз ике бәхет кырырга Янышыбыз уртак халык тормыш юлын убырга Һин минеке, мин һинеке, без бетәдер бер бөтен Үндермәйек тике якын усактадың көткөлен Һин минеке, мин һинеке, без бетәдер бер бөтен Үндермәйек тике якын мөхәббәтен Бар балдактын алтын төсе тытыкмагын хис баса Зарланмай кынударга дөнья шулай кырылган Һин минеке, мин һинеке, без бетәдер бер бөтен Үндермәйек тике якын усактадың көткөлен Һин минеке, мин һинеке, без бетәдер бер бөтен Үндермәйек тике якын мөхәббәтен Мөхәббәтен
Күздері тулы ағыш Юғалтырға мені ейна шығыма Ишанысы тоғры хақла Сәсіратында тирәйі қанафратынды Ейні яшырман хистәрінді Башыңды юғалты Иняным шашыма Бар ғаламға қол үрді Сық менің қаршыма Қайғы қасыраттарыңды Ташла аяқ астына Бүтәнә өсетіп Көрәш яшау хақына Кетір болғаңды Бұл дүниянан Башларның тип тұрмышты Ен яңынан Хатирәләр яндырын Юрәгіңді Тішләр болғаңда Ен үрәгіңді Башыңды юғалты Иняным шашынма Бар ғаламға қол үрді Сық менің қаршыма Қайғы қасыраттарыңды Ташла аяқ астына Бүтәнә өсетіп Көрәш яшау хақына Башыңды юғалты Иняным шашынма Бар ғаламға қол үрді Сық менің қаршыма Қайғы қасыраттарыңды Ташла аяқ астына Бүтәнә өсетіп Көрәш яшау хақына Башыңды юғалты Иняным шашынма Бар ғаламға қол үрдіп Сық менің қаршыма Қайғы қасыраттарыңды Ташла аяқ астына Бүтәнә өсетіп Көрәш яшау хақына Башыңды юғалты Иняным шашынма Бар ғаламға қол үрдіп Сық менің қаршыма Қайғы қасыраттарыңды Ташла аяқ астына Бүтәнә өсетіп Көрәш яшау хақына Halkın keder gitti Yenim yine haqınap Kütem Faydardan yürüydün Kinderdi küdleyhen Ağır bittiğen ikilmeyen Yaratam, yaratam, yaratam yine Kütem min Gelir henginde Hinen başka Yaşayamam Bağır
Ашылдар ізләп Текін генә келмейін Көрмейін Төштәрімдә көрәм Үретіңді үбәм Яндарыма келхин үтінәм Яратам, яратам, яратам мине Күтәм мин Килерһең инде Һинән башка Яшай алмам Бәгырем кил инде Йөрәгем Һиңа тартыла Күңелем Һиңа ынтыла Яшайым, һулайым Бары һин тием Рәнйетмә һин мине рәнйетмә Күтәм мин Һинән башка Бәгырем кил инде Йөрәгем Һиңа тартыла Күңелем Һиңа ынтыла Яшайым, һулайым Бары һин тием Рәнйетмә һин мине рәнйетмә Яшайым, һулайым Бары һин тием Рәнйетмә һин мине рәнйетмә
Yırla dip eytegid hizgeninde yırkerek Yırla yırla dip eytegid hizgeninde yırkerek Hizgeninde yırkerek Tuttarga yırlar üsün handuğaz mılık gerek Handuğaz mılık gerek Tuttarga yırlar üsün handuğaz mılık gerek Bizin yaktar boyu orman qara güterge kerek Bizin yaktar boyu orman qara güterge kerek Qara güterge kerek Yer bilmegen mol bilmegen bizin halykta hirek Bizin halykta hirek Yer bilmegen mol bilmegen bizin halykta hirek Üffü Qazan yollarının bağanaları şaşı Üffü Qazan yollarının bağanaları şaşı Bağanaları şaşı Başka yığınğa müngdar düşehinde bulurhın yersi Hinde bulurhın yersi Başka yığınğa müngdar düşehinde bulurhın yersi Mayute, mayute, mayute leyete Mayute, mayute, mayute leyete Mayute leyete Mayutkenge koygırmayıp bizin yaş ömürüte Bizin yaş ömürüte Mayutkenge koygırmayıp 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 bizin yaş ömürüte Ысырашты біз таңдар атқан сапта Құштар хайрашып таң hıdılғаста Айрылмабыз деп уәғәде алдым Шолық күнді хині ұзап қаста Яратам, хине мені яратамын Яратам, хине нық яратам Біз екеу, біз бірге екеу гына Хин һәм мин гына Біз екеу, біз бірге екеу гына Хин һәм мин гына Біз бірге Қауыштық біз таңдар атқан сапта Құштар хайрашып таң hıdılғаста Хин менеке, мен хинекке тәйе Уәғәдәләр хүйдһеҙ қойыш қаста Яратам, хине мені яратамын Яратам, хине нық яратам Біз екеу, біз бірге екеу гына
сақ бітеді да атылырбыз білем ендіз көе Шуғаларда барам өздер көмеп Хам талғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтармын үндім қиялға өріліп Бір сақ бітеді да атылырбыз білем ендіз көе Шуғаларда барам өздер көмеп Хам талғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтармын үндім қиялға өріліп Қара кисегіне аномалай түгіл Инімені ұрамдарда юрі инім ақағына боялып Қадер юрі хүрмәт юрғанынан ябынып Ие яңышты қабланып үділді батылып Кемдер кетті хатылып, кемдер еңілді қалды батылып Кемдер әлі хаман үрмәлі үске тартылып Қаршылықтар берам артта қалдырып Рэп менікі болмаға дұз өлтірген мені яндырып Юқ күтәмәйіп тәш қадыр юрәк сірек Мұхабәттен мен кетірмін бұнаны дәрді қалдырып Бір сақ біттіңізді атылырбыз білем ендіз көміп Шуғаларда барам өздер көміп Хам талғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтырмын үндім қиялға өріліп Бір сақ біттіңізді атылырбыз білем ендіз көміп Шуғаларда барам өздер көміп Хам талғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтырмын үндім қиялға өріліп Бұл менің флоу, юқ әлі Булманы шоу, ташлахан барыхын күті алда тағыла мені яу Кетәңін кет, қалғаңын қал, бүттәхінде күті ғумыр Алдағында бүрік финал, кімдір әйті? Уақытың болғанда яратып қал Бәқіт татып ала тұрған ипяш, юқ терминал Бүттәхінде күті ғумыр алдағында бүрік финал Несіккін ақылан хаңда, юрған аттына ябынып ұрқып пенет таңда Ерешіп тағы қысаңда, бүті болған қаталарды бүттігіні қадымдар арқағында Қылдың яныңдан айырмай насарын дұс яқшығында Бәлкі шуға түндәрін янахын яңғыдлықтан Бұлғырлық қылықтар қайғы сақта Үгіңе үзің қойған дүрі ауыр бар йодақтар Юғалалар дұстар ақсартынан югіріп елі орындарға Эзләп урамдарда, үзгәй бірдер ардан базардарда Сумып ораударда, юғалдылар турналардың тауыштары яландарда Булмай таштай батып диңгіз түптәріне қараңғыға Исләйіні бірде менен тәугі альбом урамдарға Бір сақ бүттіңізді атылырбыз білем ендіз көе Шуғаларда барам өздер көмеп Хам қалғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтырмын үндім қиялға өріліп Бір сақ бүттіңізді атылырбыз білем ендіз көе Шуғаларда барам өздер көмеп Хам қалғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтырмын үндім қиялға өріліп Бір сақ бүттіңізді атылырбыз білем ендіз көе Шуғаларда барам өздер көмеп Хам қалғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтырмын үндім қиялға өріліп Бір сақ бүттіңізді атылырбыз білем ендіз көе Шуғаларда барам өздер көмеп Хам қалғамда өз юлымда қапыл шартлап көніп Мен айтырмын үндім қиялға өріліп Бірнеше тапқырғына Мен ғыра үсмәйім, тәмәкі тапмайым Магазинда бір қасам биламор Хатып алманым, үс хатманым Самагон үсіп, ауылда қаңғырып йөріманым Туки-туки-тук, кім онда Хаминда өзі рәсімә Тәк-тәк-тәк, рәсімә, рәсімә Рәсімә, ин әйдә Ни қалда, аптырайым немада Мен қарайым, ту, ауызыңа түкірайым Не болды, иш болды Ені тұқмай қалай тайым, өзінің Тұрмыш иптәшін ярай өскен әзірәт Оны ғыла биткәрәт, ярай, бар қайт Кәсә телефон, қақшатты инді Алло, қылайым, сәләм Илгиз Сәләм, хәлдәр нисек Нимә эшләйін, ауылға ятам Әсәгә ярдан итәм, бәрәсе Бұзылған қағыршымы мен эшләргә тұтынам Ярай, давай, өфілә күрешірбіз Әсәй, мен киттім тышқа Кіртіні юнәтіргә Нимә бөгін ашай бұрып Тауық, нифига
яшәп, көн һайын бәрәңге ашап, шул бәрәңге тамакка тыгыла башлана уже. Халык яктардан сәйдәргә кунакка, иң газиз балалары өзелеп кайталар улар туган бишектәренә. Мисек рәхәт авылда, кунакта сәйдәрдә, тик елына сәйгә. Без кайтабыз берничә тапкыр гына. Туган бишектәренә, мисек рәхәт авылда, кунакта сәйдәрдә, тик елына сәйгә. Без кайтабыз берничә тапкыр гына. Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар хис тә үзгәртмәй, тик без белгәнде хәтердән башкалар исләтмәй. Теләгән yerеңдә күрмәвең һинең гаеп, ышанма тормышка үткәнгә биреп хәер. Үзеңдән башкалар бирмәктәр һиңә яуап, ни өсөн ятаһың бер үк һавага карап. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм, унып югерәм, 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 унып тоторга. Югерәм, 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 унып тоторга. Кыланам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм, унып тоторга. Беркем дә әйтмәс артыңдан һине үргә, тик һинең теләк кәрәк барын күрергә. Тормыш калып һыр, ә һин яңгыз уенсы, югер бейек интеккә каяны алгансы. Һинең алдыңда беркем дә ятып үлсәмәй, яда бакканһың тик беркем дә һине әрләмәй. Һин генә хөкемсе үзеңдең тормышыңда, үз каләмең менән язмышыңды. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм, унып. Кыуанам, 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 нимәнән миңа куркырга. Кыуанам, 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 алдымда бөтә дөнья. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм, унып тоторга. Кыуанам, кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм, унып тоторга. Кыуанам, кыуанам, кыуанам был дөньяга. Кыуанам, нимәнән миңа куркырга. Кыуанам,
topraklarda Qaytam hinga qaytam Qaytam men qaytam Tuğan yağıma qaytam Tuğan topraklarda Qaytam hinga qaytam Qaytam men qaytam Tuğan yağıma qaytam Kabul et meni doğan yerkeyim Hinga qaytaman yarak ellerde Baxit tapmanim men sitya yerlerde Yaş tamsılarım menin ko'zlarda Şans menden hinga atlayım Gazirime Yılga kullarga Hinen yakınırak yerde bilmeyim Harı hağışkan siklilerge Doğan topraklarda Qaytam hinga qaytam Qaytam men qaytam Doğan yağıma qaytam Doğan topraklarda Qaytam hinga qaytam Qaytam men qaytam Doğan yağıma qaytam Şans menden hinga atlayım Gazirime Doğan topraklarda Qaytam hinga qaytam Qaytam men qaytam Doğan yağıma qaytam Doğan topraklarda Qaytam hinga qaytam Qaytam men qaytam Doğan yağıma qaytam Yerde yaşa bu baxit yaratgan işin bulha Her yerde her tarafta dostların kütüp durha Nindey ayaz kügübüz, nindey güzel yerimiz Yardımlaşıp barhına yaşaybiz de biz Oh lucky, lucky yaşaybiz dünya kuginde Oh lucky, lucky aytirge yolunu bugünde Oh lucky, lucky yaşaybiz dünya kuginde Oh lucky, lucky aytirge yolunu bugünde Aynen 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 Whoa Aynen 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 Whoa Lucky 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 Yeah Lucky lucky Yeah Lucky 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 Falinor samno ianatsika eto amboankadino Iatrandretrandre wala elo setoma Ataovy ambony tanana ribady akamy sy nama Fetibety ikambanantsika jiaby tsy sakany fety Esy mafy ny hira Tatelo mafy eo atsiry Idaizy yon party Yantso laiky Laiky yan zalany tona falina ho an'la Ampesy oy alany ela tsy makadona fa lesa yeah
Yeah, this song is special for you, for everybody in Bashkortostan. Yeah, the song we did with Tagir and myself, Celestine from Madagascar. So let's hear, do it, Tagir. Күкте кояш нурлары, йырла дуслык йырдары. Һәр кешенең безнең кебек булганы якын дуслары. Бәхет йыры күктәрдә, бәхет йыры йырдәрдә. Без теләйбез бәхетле көндәр менән төндәргә. Oh lucky, lucky, яшәйбез дөнья күгендә. Oh lucky, lucky, әйтергә ягыны бүгендә. Oh lucky, lucky, яшәйбез дөнья күгендә. Oh lucky, lucky, әйтергә ягыны бүгендә.
шулай узкаверін білем. Ашықмай ул ашықтырған сақтан, етмей қала бекі бұл сұрақта. Минут хана бақыт тұра хақта. Бала сақтан еңелі, вақыттар өтмей, өтеп еткіз бір кімге. Буш вақыт етмей, еш ғұмырды біттет. Өтелі кетті, ұпыпты әр кімді. Халқын көткіті, вақыт жет өтті. Вақыт жет өтті. Вақыт жет өтті. Вақыт жет өтті. Күндер өте кинәт еткен елдей, көңілгені нидір күті эзлей. Ғұмырдың да өткендерін хезмей. Барын ала үлгірерге керек, шуға көре югіріп демек. Ашығудан ярғып жебе ерек. Бала сақтан еңелі, вақыттар өтмей, өтеп еткіз бір кімге. Буш вақыт етмей, еш ғұмырды біттет. Өтелі